Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Мөхтәрәм кардәшләребез, бөтен кешенең матур яшәсе килә. Кемне алсак та, безне барыбызны да Бер әйбер берләштерә, барыбызны да матур яшәсе килә. Әлбәттә, матур яшәү һәрбер кеше өчен үзенчә. Матур яшәү һәрбер кеше өчен үзенчә. Бар шундый кешеләр, өендә җыештырмаса җыештырмый, чистартмаса чистартмый, Ләкин ул әйтә, мин матур яшим дип. Аны гаепләп булмый, чөнки аның өчен матурлык шул, ул аны күрми. Тәртипкә, чисталыкка күнеккән кеше шушы нигезгә барып керсәң, син аны күрәсең, ә ул аны күрми. Ул аның тормышы, синең тормыш. Һәм мондый мисалларны китереп була, ләкин Без кайтабыз инде асылыбызга, нигезебезгә, Раббыбызга Аллаһ Тәгаләбезгә һәм Ул безгә бүләк иткән Коръән Кәримгә. Менә аның дөреслеге кайчан, нинди була? Чөнки чынлап та, туганнарыбыз, шушы матур тормыш дип әйтәбез, аңа омтылабыз, аңа хыялланабыз, Һәм инде, әлбәттә, бу яңалык түгел, ләкин аз сызыклап үтәбез. Аллаһ Тәгалә безгә Коръәнне, Аллаһ Тәгалә безгә пигамбәрләрне, Аллаһ Тәгалә безгә динне бирде. Үзебезнең күңелебез, йөрәгебез, җаныбыз өстендә эшләргә. Матур тормыш безнең менә монда башланырга тиеш булырга һәм дәвам итәргә тиеш. Әлбәттә, моның белән килешәбез. Менә монда матурлык булса, тирә-юньдә матурлык булачак, Алла бирса. Инде барыбызга да шушы үзебезнең җирлектә яшәгән, Татарстан җөмһүриятебез туган як ватаныбызда яшәгән барыбыз да, бигрәк тә диндәге кешеләрбез беләбез, Арабызда барыбызны да яратып, хөрмәт итәбез. Һәм хөрмәтле кешеләрнең берсе ул безнең Җәлил хәзрәт казыебыз. Ул бик матур китап чыгарды, Күңел бакчасы дип атала. Андагы иң беренче дәрес, иң беренче хикмәт, иң беренче вәгазьләрнең берсе, ул да булса, шушыны искә алып, Үземә иң әүвәле һәм сезләргә киңәш, насыйхәт биреп китәм. Анда хәзрәтебез әйтә, Коръәни Кәрим Аллаһ Тәгалә биргән сүздә алты меңнән күбрәк аять бар. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә алты меңнән күбрәк җөмлә, аять Җөмлә, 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 хәбәр, яңалык, риваять, кыйсса безгә Аллаһ Тәгалә иңдергән. Пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән хәдис, әйткән сүзләрен җыелган алып карасак, миллионга якын хәдис, миллионга якын сүзләр җыентыклары бар. Хәдис җыентыклары, хәдисләребез дип яки Пигамбәребез галәйһиссәләтү вәссәламның сүзләре. Әйе. Коръән, Аллаһ Тәгалә сүзе, хәдис, сөекле яраткан Пигамбәребез сәлләллаһу галәйһи вәсәлләм сүзләре. Һәм безнең шушы әйтелгән хикмәт нәрсәдә? Галимнәребез барсын да җыеп, нинди файда алып була дип әйткәч, барсы да бихисап, хисапсыз кыйммәт. Ләкин галимнәребез дүрт ягын аз сызыклап үткәннәр. Бөтен шушы аятьләрне алып, барча хәдисләребезне укып чыгып, нәтиҗә эшләгәч, дүрт тәмледән тәмле, хикмәттән хикмәт, кирәктән кирәкне алганнар һәм бу күңел бакчасында әйтелгән сезгә дә, иншаАллаһ, җиткезәсем килә. Шушындый сүз белән башлана. Дүрт кагыйдәне хәзер сезнең белән карап китәбез. Ләкин үз-үзеңә сорау бир бу дәрестән соң. Үз-үзебезгә сорау бирик, мин шушы кагыйдәләрне үтимме? Чөнки бу дүрт кагыйдәне әйткәч, безнең фикеребез, уебыз, нәфсебез безне тышка чыгарасы килә. Карале, бик дөрес әйтте бит бу вәгазьдә. Менә бит күршем алай яшәми түгел. Иң беренче шушындый сүзләр белән башлана. Дүрт кагыйдәне менә хәзер белгәч, сорау бир үзеңә. Мин шушы кагыйдә белән яшимме үзем? Шуңа да, мөхтәрәм мөселман кардәшләребез, һәр җомгада ассызыклап үтәм үзем өчен һәм сезгә дә киңәш итәм, аятьләрне, хәдисләрне, киңәшләрне үзебезгә алырга, үзебезгә күлмәк кигән шикелле киеп карарга һәм, яраса, бик яхшы, ярамаса, төзәлергә кирәк үзебезгә. Кешене тәнкыйтьләп кенә ерак китеп булмый, гөнаһ җыеп була. Шуңа да менә шушы безнең дәресләребез, вәгазьләребез, мөхтәрәм мөселман кардәшләрем, ул үзебезнең күңел, йөрәк, җан матурлыгы өчен. Дәресебез дә безнең бүген Матур яшик дип аталды. Иң беренче киңәш, иң беренче урынга галимнәребез куйганнар, Коръәнне карап чыгып, хәдисләребезне укып чыккачтан соң, һәм әйтәләр, иң беренче кагыйдә, иң беренче бөтен шушы динебездә иң әһәмиятле беренче урында торган хикмәт, Аллаһы Тәгаләне һәм Ул яраткан барча мәхлукатларны яратып яшәгез. Аллаһ Тәгаләне яратып һәм Аллаһ Тәгалә яраткан барча мәхлукатларны яратып яшәгез. Әйе, нәрсә дип әйттек? Мин шушы кагыйдә белән яшимме? Аллаһ Тәгаләне яратап яшим дип әйтәбез. Аллаһ үзе белүче. Ләкин дәвам бар, Аллаһ Тәгалә яраткан барча мәхлукатларны яратабызмы? Беләбез генә түгел, сөйләшәбез генә түгел, ә яратабызмы? Әгәр дә шушы юлга басканбыз, үзебезне матур яшибез дип максат куйганбыз икән, менә шушы кагыйдәне үзебезгә язып та куйсак була, Аллаһ Тәгаләне һәм барча мәхлукатларны яратып яшәү турында. Икенчедән, галимнәребез әйтәләр, Аллаһ Тәгаләнең бер мәхлукатенә дә зыян салма. Аллаһ Тәгаләнең бер мәхлукатенә дә зыян салма. Әгәр дә син шушы дәресне ишеткәч, диндәме юкмы, бигрәк тә диндә кешеләребез, бу инде ассызыклап үтелгән, бу кагыйдә, бу бөтен Коръән шуның турында, бу бөтен хәдис шуның турында, бер мәхлукатка да зыян салма. Хәтта ки без беләбез, хаҗ кылганда, гомрә кылганда, ихрам килгәч, бер бөртек яфракны да өзсәк тә, аның фидиясен, аның хакын кайтарырга кирәк. Без дә бу дөньяда ихрамда дип, үзебезне хис итеп, бер нәрсәгә дә зыян салмаенча яшәргә тиешбез. Телебез белән дә, кулыбыз белән дә, күңелебез белән дә һәм фикеребез белән дә. Шуңа да бу кагыйдә бөтен әйбергә кагыла. Әгәр дә сезгә зыян салсалар, бездә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Син аңа яхшылык белән кайтар, сиңа авырлык китер. Бу аять зыян салсалар, яхшылык белән кайтар, ул кешене шуның хәтле үзгәртермен, туганнан да якынрак дустың булыр, ди Аллаһ Субхана ва Тәгалә. Әгәр дә син мин мөселман дип шуңа ышансак, ничек син зыян турында уйлый аласың? Ә уйлап шуны да эшләсәң, әле нәфс аны аклый, шулай дөрес дип. Монда инде уйланырга кирәк. Тиз арада төзәлү, төзәлү. Шуңа да безнең яктан изгелек кенә кайтырга тиеш. Әгәр дә сиңа да аны, дөресен әйткәндә, син уйлыйсың, миңа зыян салдылар дип. Аллаһ Тәгалә зыян салучы түгел. Аллаһ Тәгалә сиңа бирә, синең өчен бер яхшылык булсын өчен. Инде мондагы без кардәшләр белән сөйләшеп утырабыз. Бер кешене эштән чыгаралар. Ул әйтте, ул әйтә, миңа зыян китерделәр. Берничә мизгелдән соң, берничә вакыттан соң яңа хезмәткә, эшкә кайтаралар. Аннан да зурырак, аннан да дәрәҗәлерәк, аннан да мәртәбәлерәк. Менә ул вакытта ул әйтә, Аллага шөкер, менә хәзер аңладым. Ләкин шушы арада эштән китеп эшкә кергәнчегә күпме без гайбәт сөйлибез, күпме без начарлык, зыян китерә алабыз һәм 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 күпме без гөнаһ җыеп бетерәбез. Шуңа да нәрсә генә булса да зыян салма дип әйтәләр галимнәребез. Өченчесе, ул да булса бөтен Коръәнне укып чыккачтан соң, матур яшәсе килсәк, галимнәр әйтәләр, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булып яшә, Аллаһ Тәгаләгә шөкер кыл. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, сез әз шөкер итәсез. Чөнки без, Аллаһ Тәгалә безгә һәр мизгелдә бөтен әйберне биреп тора. Менә хәзергесе вакытта сез дә, мин дә һава сулап торабыз, күнегеп беттек, шулай булырга тиеш шикелле. Менә безнең янда гына хастаханә бар, анда кереп кешенең карасак, ничек анда искусственный дыхание яки инде көчләп кертәләр һава. Аңлап чыгасың, иң зур бәхет, сәламәтлек, мин үз аякта кердем, чыктым, үзем сулыйм, үзем ризык ашыйм, үзем тәһарәткә барып чистарынам дип уйласак, ничек инде Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт әйтмичә яшибез? Ләкин бер күрмәсәң, ике күрмәсәң, өч күрмәсәң, Аллаһ та күрсәтә, һәм күрсәткәнне без инде ничектер бер зыян дип уйлыйбыз. Юк, бу безгә шөкер итеп яшәүне дәвам итәргә Аллаһ Тәгаләнең бер бүләге, бу бер рәхмәте. Шуңа да нәрсә генә булсак та, Аллага шөкер. Бер эшне эшләсе килде, килеп чыкты, Аллага шөкер. Икенче эшне эшләсе килде, килеп чыкмады, Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә безне саклап калды, дип, без һәр вакытта да шөкер кылып яшәргә тиешбез. Ә шөкер кылсак, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтсәк, Аллаһ Коръәндә әйтә, Лә ин шәкәртүм лә әзидәннәкүм. Әгәр дә сез булганына канәгать итеп шөкер итсәгез, Аллаһ нәрсә ди? Арттырып та бирермен, ди. Ә без алганны яратабыз. Ә алганны яраткач, Аллаһ Тәгалә шарт куя, шөкер итегез, Аллага шөкер дип яшәгез, ди. Әйдәгез, туганнарыбыз, булганына зарланмыйча, кешенекенә карамыйча, көнләшмисе, гайбәт сатмыйча, Аллага шөкер, мин иң бәхетле кеше, мин иң сәламәт кеше, мин иң иманлы кеше дип, бу тәкәбберлек түгел, ә Аллаһ Тәгалә белән сөйләшү. Бу мактану түгел, бу Аллаһ Тәгаләгә сиңа рәхмәт диеп, шушы чын күңелдән, чын йөрәктән әйтү, әйтү генә түгел, аны сизү, менә бу инде чын шөкер итү. Без чөнки беләбез, берсенә бер кеше хезмәт хакы бирә, ул рәхмәт дип ала һәм күңелдән әй әз дип. Юк, аның турында бу чын шөкер, аны үзебез аркылы үткәреп, чын рәхмәт әйтү Аллаһ Тәгаләгә. Һәм дүртенчесен бик матур языла. Мондый киңәшләр әле мин бик күргән юк, ләкин бу киңәш бар. Дүртенче киңәш, нәрсә дип әйтәләр галимнәребез? Кирәкмәгән җиргә кысылмау. Менә андый вәгазьләрне әле күп җирдә бәлкем сөйләмәйләрдер, ләкин бу китапта язылган безнең галимнәребезнең киңәшләре кирәкмәгән җиргә кысылмау. Дип әйткәч, иң беренче фикер нәрсә туа? Хәзрәт, бик дөрес сүз. Әнә теге кирәкмәгән җиргә кысыла, күрше кирәкмәгән җиргә кысыла, менә бу кирәкмәгән җиргә Юк. Ассызыклап әйтәбез, дәресебезнең, вәгазебезнең башына кайтабыз һәм искә төшерәм, үзебез өчен бу. Менә үзең, син, менә син үзең кирәкмәгән җиргә кысылма. Менә ул сиңа кирәк түгел. Чөнки без әллә нәрсәләрне, кирәкмәгән әйберләрне сөйли башлыйбыз. Әзрәк кенә туктатып шушы кешене әйтсәң, ә синең гаиләңдә тәртипме соң? Менә син гаиләдә менә бөтен әйбердә камиллеккә ирешкәнме? Хатын да тыңлый сине, балаларың да бишлегә укый, сау-сәламәт тә, син кан юк шул, дип әйтәләр. Шуңа да сиңа нәрсәгә кирәк мәҗия кысылырга, синең үзеңнең канат астындагы булган эш белән шөгыльлән. Үзеңнең хезмәтең яхшы эшлә, сыйфатлы эшлә, аның турында тагын да мәгълүматлар ал, повышение квалификации булса анда бар, укы, өйрән, табиб булсаңмы син, кем генә булсаңмы син, менә үз эшеңне эшлә син, сыйфатлы итеп. Үз гаиләңне кара, кешенең гаиләсенә кермә. Үз баланы тәрбиялә, кешенең баласын тәнкыйтьләмә. Әйе, кеше эшенә кысылма. Һәм инде моның икенче ягын да без күрә алабыз, мөхтәрәм җәмәгать, кайбер вакытта гаиләдә дә гел түгел, ләкин ишетергә туры килә, әти-әни баласын өйләндерә, бәхетле булыгыз дип чыгарып җибәрә дә, икенче көнне үк өйрәтә башлый, кысыла башлый. Мин әйтмим барча гаилә дип, ләкин шулай килеп әйтәләр. Һаман да җибәрә алмыйлар, кендектән аера алмыйлар дигән сүз бар бездә татар мәкале. Шуңа да менә бу кендектән аерып, әйе, балаларың килеп ярдәм сораса ярдәм ит, ә кысылып йөреп, өйрәтеп, монда басма, моны эшләмә, моны пешер, нәрсә бу? Юк. Әйе. Аларның үз тормышы. Үзеңне искә төшер. Син килен булып төшкәч, син авылдан Казанга, шәһәргә килгәч, мәсәлән, дип әйтәбез, бер үзең, әти-әни авылда калды, исән-сау тыныч кына яшәдегез, яшәдегез. Әйе. Өйнеке өйдә кала, тупсадан чыкмый, тыштагы гайбәтне өйгә кертмибез һәм кеше эшенә кысылмыйбыз. Юсуф сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир рахманир рахим. Ва ма убрию нәфси иннән нәфсә ләәммарата бису илля ма рахима рабби. Аллаһ Тәгалә безгә әйтә Коръәни Кәримдә Юсуф галәйһиссәламның сүзләре белән, менә шушы бездә матур итеп яшәргә комачаулый нәфес һәм дә инде кеше эшенә кысылмасын өчен, әйе, кеше эшенә кысылмасын өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, үз нәфес өстендә эшлә, чөнки синең нәфесең начарлыкка өнди. Моңа илля ма рахима рабби, ничек Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә өмет итеп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән генә нәфесебезне җиңә алабыз. Шуңа да, җәмәгать, без үзебезнең нәфесебезне тәрбияләп бетерә алмыйбыз икән, Аллаһ Тәгаләнең рәхимле, шәфкатьле рәхмәте белән генә. Шуңа да ничек без кеше эшенә тыгылырга вакыт таба алабыз, үзебезнең нәфесебез өстендә әле эшебез бик күп. Менә шушы дүрт кагыйдә нәрсә дип әйттек, мин шушы кагыйдәләрне үтимме дип шушы сорауга җавап бирәбез. Кеше турында түгел, Аллаһ Тәгаләне яратаммы? Һәм Аллаһ Тәгалә барыбызның да кешедә җан булып үткәч, бөтен кешене яратаммы? Яки кемнедер яратып бетермимме? Яратып бетермисең игән, әйдә, үзеңне кулыңа ал. Син бит кеше, син адәм баласы, синдә дә шушы мөкатдәс җан бар. Ярату хисе бар. Динебез, Коръәнебез, хәдис шәрифләребез бар. Мәчет, мәдрәсәләребез бар, рәхим итегез, ишекләребез ачык. Икенчедән, ул да булса Аллаһ Тәгаләнең бер мәхлукатка да, бер нәрсәгә дә зыян салмаска. Өченчедән, булганына канәгать булып, шөкер итеп, рәхмәтле булырга, зарланмаска һәм дүртенчедән, кирәкмәгән эшкә кысылмыйсыңмы син? Дигеп, без үзебезгә сорау бирәбез. Һәм шушының өстендә эшләсәк, менә без динебезне дөрес аңлап, алга, Аллаһ Тәгаләгә якын барганны аңлый алабыз. Инде бетерәсем килә риваять белән шушы вәгазебезне. Бу шушы хәл, моннан без үзебезгә бер насыйхәт ала алабыз. Безнең дәресебез бүген Матур яшик дигән дәресебез, вәгазебез. Матур яшик дип әйткәч, без һаман да чыгып китәбез тышкы якка. Тышкы якны матурламакчы булабыз, ләкин матураланып бетми, чөнки без белергә тиешбез, менә бу матурлык күңелебездә, йөрәгебездә, калебебездә булса, чисталык, тәртип, матурлык, мәхәббәт, бәхет, ярдәмчелек дигән байлыклар, җәүһәрләр булса, безнең ул тышкы якка да чыгып, безнең тышкы як та матураячак. Көннәндән бер көнендә 12 яшьлек бала бер җирлектә яши, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән сукыр була, күзе күрми. Ләкин үзенә хезмәт эшли рәсем ясап. Күргәнегез бардыр, кайбер вакытта, бигрәк тә шәһәрләрдә барганда, урам кырларында рәсем ясап, кеше хезмәт итә, кәсеп итә. Ләкин бу беренчедән 12 яшьлек сабый була, икенчедән инде сукыр. Ләкин моңа кеше килеп рәсем эшләтә, чөнки матур рәсем ясый. Сукыр булган килештә матур рәсем ясый. Һәм һәр вакытта моның кырында кешеләр була, сокланалар, шатланалар, хакын бирәләр, рәхмәт әйтәләр. Һәм бу җирлектән мусафир бер әйе кеше үтеп китә. Үзенең ярдәмчеләре белән бер шушындый камиллеккә ирешмән булып чыга инде бу. Ләкин китә дә, барганда әйтә, китегез. Нәрсә монда? Менә шушындый шундый бала сукыр шундый хезмәт итә. Бик матур ясый. Кая, мине ясасын. Кырыс, коры, тәкәббер, шушындый камиллеккә ирешмәгән ярдәмчеләр белән моңа утырып ясый башлый. Кешеләр карыйлар, әкренләп авыз ача башлыйлар, күзләрен ачалар, шаккаталар, агаралар. Ясап бетергәч, теге әйтә, кая бир, күрсәт, дип караса, бик ямьсез бер сурәт килеп чыга. Тып-тын, бөтен халык. Нәрсә булып бетер? Һәм бу инде ярдәмчедән моңа сыек чыбык белән җәзасын бирегез, нинди хәшәрәт ясады бу дип әмер иткән вакытта, араларында бер ак сакаллы хөрмәтле нурлы бабаң, камиллеккә ирешкән бабаң чыгып әйтә, Туктале, ашыкма бу сукыр, зәгыйфь балага зыян китерергә, бу бит Күрәсең, сукыр, ул бит сине күрми. Бу бала ясый кешенең җанын, ди. Кара, әфәндем, бу синең җаның. Бу синең эчке күренешең. Тышкы яктан син бик матур. Түбәтәең дә бар. Сакалың да күренә. Ләкин бу рухани рәсем, бу кешенең күңелен яши дигәч, әлбәттә, кешеләр ахырында кызара, ояла, түзә алмыйча чыгып китә. Чыгып китә дә үз-үзеңнән кача алмыйсың, дустым. Әллә кемнән качып була өйгә бикләнеп. Үз-үзеңнән кача алмыйсың. Төнне буе йоклый алмый. Моны инде йокламаган кеше генә аңлый. Төнне буе йоклый алмый һәм бара. Аңлашыла теге бала монда гөнаһасыз күңелдән. Ә бу бабайның, бу хикмәтле бер изгенең сүзе онытмайчы таба һәм әйтә, Бабай, нәрсә эшләргә соң? Нәрсә эшләргә, улым? Төзәлергә кирәк сиңа. Төзәлергә кирәк. Менә кешегә симеп мөмкинчелек бар, ярдәмеңне күрсәт. Шушы көннән бу мусафир китә, бөтен кешегә ярдәм итә, замана үтә һәм көннәрдән бер көнендә күп вакыт үтә, риваятьтә языла. Тан шушы җирлектә барганда, әйе, кеше халәте үзгәрә, Аллага шөкер, Аллаһ рәхмәте белән. Үзенең дә теләге булды. Һәм моңа шушындый бер тавыш ишетә. Эй, игелекле кеше! Монда килсәгез, сезгә рәсемегезне ясап бирәм, ди. Һәм бу бай исенә төшерә, җегет үскән, ләкин шул хезмәттә калган, шул урамда утыра, Күрми күзе һәм килә дә әйтә, Нәрсәгә син мине изге кеше дип әйтәсең? Чөнки мин сине җаныңны чиста икәнен күрәм. Миңа әйтегез әле, ди сукыр бала әйтә, сезнең остазыгыз кем? Сез шушы дәрәҗәгә кайсы мәдрәсәләрдә, нинди укытучыларда укып ирештегез, дие. Чөнки бу бала күңел белән кеше күңелен, үзенең йөрәге белән кеше йөрәген күреп, менә монда, ди, иң якты кеше сез, иң нурлы кеше сез, нинди остазлар сезне укыттылар, дип әйткәч, теге бай иелә дә, колагына әйтә, Улым, ди, минем укытучым син. Дип, шушы риваять бетә. Шуңа да, мөхтәрәм мөселман кардәшләребез, Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең белән күңелебез, йөрәгебез, кальбебез матур булсын дип әйтсәгез, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин сезнең тышкы кыяфәтегезгә түгел, мин сезнең кальбегезгә, күңелегезгә, йөрәгезгә игътибар итәм дигәч, менә шушында Чисталык булсын өчен, бүгенгесе дәресебезне әйдәгез, кулланыйк, үзебезнең йөрәк йортыбызны чистартып, тәрбияләп, матурлап яшәр өчен. Шуңа да инде беренче киңәш галимнәребез, Аллаһ Тәгаләне яратырга һәм бөтен кешене яратып яшәргә һәм бөтен галәмне яратып яшәргә киңәш итәләр. Икенчедән, зыян салу турында онытырга һәм зыян салмаска. Өченчедән, Аллаһ Тәгаләгә һәм кешеләргә рәхмәтле булып яшәргә. Һәм дүртенчедән, кеше эшенә кысылмыйнчы, үзеңнең нәфесең өстендә эшләп, үзеңнең гаиләңне тәрбияләп, балаларыңа үрнәк булып, хатыныңа терәк булып, әти-әниңә ярдәмчел булып, Матур гына итеп яшәр өчен шушы киңәшне, туганнарыбыз, мин үтимме дигән сорауга җавап биреп яшәсәк, Аллаһ рәхмәтләре белән без сезнең белән бу дөнья бәхетендә, ахирәттә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә дә ирешербез.